kişi kaydağına yaşamazsın, kim bilen yaşamazsın, o bu hırgati harekette. Biz Çuvaşistan Respublikasında yaşayıcı Milli Medeni Mehteriyeti, büyüngüsünde anın şunda büyüngüsün bulgan, jitken, ölgürgen, anın şunda mişer hem tamçı folklor ansambulları var. Anın repertuarında büyüngüsünde şu mişerlerinin, Tatar mişerlerinin, türlü ülkelerde yaşayan jır büyüleri. Bilgili şu baylıkını büyüngüsünde şu Urmay avındağına yaki Çuvaşistan Respublikasındağına anı küsedi bulmuyor, anı dünyaya küsedi gerek. Yani şu uydan, şu uy fikirden biz elgi mişer hem tamçı ansambullarının Karvan Miras programısın. Balayım Amerika'da bit, kızımını diremdirin diye Allah tilese. İşen sağ kazan yerine katırlar Allah tilese. Avga katırlar da tağı da yaşlı yaşarlar. Nasıl mı var? İyi Allah, nasıl sin arkada gay? Bismillahirrahmanirrahim. Matur yaşıgında kadar gay, matur yaşıgın. Balalarının kiciri kürü geçer gelsin. Anne tızlar mısınlar, kızlar kızlar mısınlar, şunlar şahitleri setesiz. Amin. Gelmişikler bir bende feryalarla omuza gittik. İsteri gelesi kusur. Amin busun, şunlar busun. Bu yaşayız kadarıyla. Bizden başlap Tüben Novgorod'un Koçki Pajarka avulunda küsettik. Bir dolu zalda, şunday hayranına bütün güçlü Tatar avullarından jığılıp, şu programını qarab, hayran kaldılar. Bir avuldan küp meclisi repertuarının negizinde halkımızın bırıngı jır büyüleri. Әлі аны халық unutmagan kübüsün. Yeniden şu Urmay avulundan kelgen artistlardan işitip, alarının yüzleri dımlanıp, yeşlenip, şunday yüzlerinin yeş vakitlerini iç geçirdiler. Anasını uyladık,
Şuшы программа белән үзебезнең юлыбызны дәвам итәргә, менә аннан соң Мәскәүдә һәм Мәскәүнең милли мәдәни үзәгендә һәм Шолково шәһәренең шәһәр театрында күрсәтергә. Барысы да Аллага шөкер бик зур, шундый зур югарылыкта, зур сыйфатта бара. Артистларыбыз рәхәтләнеп, җырлап, биеп, шундый тамашачы белән контактка керәләр. Менә инде бит инде эшләгәнгә түгел, сине каршы алып белүчеләр дә бик аты кирәк. Безнең Түбән Новгородның шу Кучка пожар өлкәсендә Түбән Новгородның милли мәдәни мөхтәрияте шундый матур итеп каршы алса, Мәскәү шәһәрендә безне Мәскәү татарларының штабы үзенә чакырып, үзенә кунак итеп безне хайран калдырды. Шуннан да татар күп кырлы эшләр эшли икән. Менә шәһәрнең иң гүзәл җиренең берсендә, шундый күп катлы йортның җирендә шундый татар яшьләренең, татар халкының шундый үзенең штабы бар икән Мәскәүдә. Менә шунда килеп, хайран калып, без беренчедән безне алар мул итеп шундый сыйладылар милли ризыклардан. Инде аннан соң билгеле, үзебезнең шушы тамчы һәм мишәр ансамбле үзенең булган репертуарын шушы матур урында чын күңелдән җыр биюләрен яңгыратты. Искиткеч матур, менә шушы аның оештыручыларына мин рәхмәтле әйтер идем. Ул Фәиз улы Рөстәм Ямалиевка һәм башка безнең чакыручыларга. Киләчәктә шундый безнең очрашулар булсын иде. Менә шундый кешеләр күп булсын иде. Шулай күп булганда гына без бер-беребезгә яраклы булып, менә шундый күбрәк киләчәк буынга үзебезнең халкыбызның байлыгын, шуны фольклорын киләчәккә озатыр идек, таратыр идек. Рәхмәт сезгә барыгызга. Vida,